Салауат күпере қайда йоклый. Берсе көнгә тиен баласы Тәлтинең туган көне, диде бурсык баласы Бурлас. Мин тиен баласы Тәлтигә буяу каләмнәре бирергә вәгъдә иттем. 3 көн эзлим инде, таба алганым юк. Кайгырма, диде куян баласы Нуяк. Тиен баласы Тәлтигә каянда булса буяу каләмнәре табарбыз. Әнә, дип Нуяк уфыкка таба төртеп күрсәтте. Бурсык баласы Бурлас ул күрсәткән якка борылып караган иде, шаккатты. Ай-ай-ай, матур нәрсә ул? Салауат күпере, диде куян баласы Нуяк. Салауат күперенең бер башы урманга тоташкан, икенче башы иске тегермән янына елгага төшкән. Әйдә, диде Нуяк, Салауат күпереннән буяулар алабыз да, тиен баласы Тәлтигә бүләк итәбез. Шуны гына көтеп торгандай Бурлас Нуяк артыннан тымырылды. Алар бер-бер артлы Салауат күпере ягына чаптылар. Шаба-шаба ары беттеләр. Ярты юлга җиткәч, ял итәргә туктадылар. Бераз сулыш алгач, тагын кузгалдылар җәнлекләр. Шулай йөгерешә торгач, алар иске тегермән янына килеп тә җиттеләр. Кая, Салауат күпере, дип кычкырды бурсык баласы Бурлас. Чыннан да, кая китте икән ул? Диде куян баласы. Күпме генә эзләсәләр дә, Салауат күперен таба алмадылар. Сөмсерләре кыелган Бурлас белән Нуяк кайтыр юлга борылдылар. Юлда кайтканда куян Бурласның артта калып җылаганын ишетте. Нигә җылыйсың? Кайгырма, диде Нуяк. Табабыз аны Салауат күперен. Яңгыр артыннан чыга ул. Бурсык баласы Бурлас куянга рәхмәт әйтеп, үз өненә кирип китте. Ләкин икенче көнне дә Салауат күпере күренмәде. Яңгыр яумый да яумый, Салауат күпере чыкмый да чыкмый. Өссе көндә дә әлсерәп йөри торгач, алар тагын күңелсез генә өннәренә таралдылар. Салауат күпере коры вакытта таң алдыннан ширемгә төшеп йоклый, диде куянның әнисе. Син Салауат күпере күрәсең килсә, аланга бар. Иртән иртүк торып, Нуяк Бурласны уятырга китте. Бурлас, чык тизрәк, дип кычкырды Нуяк. Бурсык баласы Бурлас өненнән атылып чыкты. Киттек, диде Нуяк. Җәнлекләр аланга таба чаптылар. Аланга килеп карасалар, ни күзләре белән күрсеннәр? Аланда үләннәргә эленеп, Салауат күпере йоклап ята иде. Матур буяуларны җыеп, тиен баласы Тәлтигә алып кайтыйк, диде куян. Алар кәрҗиннәрен тотып, аланга чыктылар. Тәпиләре белән үләнгә кагылулары булды, матур буяулы тамчылар тәгәрәп җиргә кыелдылар. Әрәм булды, диде Бурлас. Күпме генә тырышмасыннар, шык тамчылары җиргә кыелып юкка чыга торды. Җил чыкты да, калган тамчыларны да тәгәрәтеп бетерде. Бурсык баласы тагын елый башлады. Кайгырма, диде куян баласы. Әйдә, барын да сөйләп бирәбез Тәлтигә. Иртәгә иртән аңа Салауат күперен күрсәтербез. Шулай иттеләр дә, икенче көнне иртүк алар тиеннәр яши торган агач төбендә иделәр. Тәлти! Дип кычкырды Бурлас. Тәлти! Атылып тиен баласы Тәлти иясыннан чыкты. Кичер мине, Тәлти, диде Бурлас. Мин сиңа буяулар таба алмадым. Нуяк та эзләште, барыбер таба алмадык. Аның каравы, диде Нуяк, без сине Салауат күпере йоклаган җиргә чакырабыз. Бурсык баласы Бурлас, куян баласы Нуяк, тиен баласы Тәлти аланга таба киттеләр. Килеп җиттеләр җәнлекләр аланга. Тәлти аландагы матурлыкны күреп телдән калды. Аландагы үлән өстендә меңләгән сәйләннәр, меңләгән инҗе мәрҗәннәр, бихисап зөбәрҗәтләр, асыл ташлар чим-чим иде. Үрмәкүч
Корып куйган пәрәвәзләрдә дә күптән күп, шуктән шук бриллиантлар тезелгән. Ай-һай, матур, диде тиен баласы Тәлти. Тәлти, менә без куян баласы белән икәү сиңа аландагы Салават күперен бүләк итәбез. Рәхмәт сезгә, дускайларым, диде Тәлти. Шундый матур икән бу алан. Җәнлек балаларының аланга карап сокланганнарын баядан бирле күзәтеп торган карт керпе болай диде. Сокланыгыз, балалар, сокланыгыз. Читтән генә карап сокланыгыз ул матурлыкка. Җәнлекләр көн сайын аланга килеп, Салават күпере йоклаган җиргә килергә сүз куештылар.